törenine, ömürleri buyu kullarından garmon düşürmegen, garmonla üzerinin yoldaşları itirgetken, bugünkü günde bizning aramızdan мәңгілікке ketken garmonçu yoktaşlarımız isteligine bağışlap gördüm. Garmonlar da sizni sağına. Tındı yürek bilen birge tındı kıngıravlı garmonlar. Күңелләре дәренә шыңлап калды. Сез уйнаган милли көй моңнар. Бәйрәмнәрдә, сәхнә түрәләрендә сез суздыгыз тайган гармонны. Җиткердегез безнең йөрәкләргә бабайлардан калган чын моңнар. Һәммәсе дә, олы, кечесе дә онытылып көйне тыңлады. Кыңгыраулар бүгін ник шыңламай, гармоннары да неге тын қалды. Сіз болғанда нұрылы илер, гармон маңа еш те тынмады. Бар туғандар, дуслар жиылышып, татар жырын күйін тыңлады. Көпме гармон бүгін тынып қалған, біздің кишлер таныш моңнарсыз. Еш шақта сіз шул гармоннар белән гашыйкларны кавыштыргансыз. Гармон тартып күпме егетләрне озаткансыз илнең шигенә. Шул гармоннар бүген тынып калгач, безгә дә бит бигрәк шитеннәр. Кемнәр бүген көне дәвам итәр? Кем чынлатыр тальян гармонны? Сезнең издән бүген кемнәр атлар? Югалттыр мисаклар, шын моңны. Юктыр димин, сездәй оста әдәм, гармоннарының серен аңлаучы. Йөрәкләрне безнең сихерләгән, көй моңнарсыз яши алмаучы. Тагын бер кат җан кертәсе иде, сез уйнаган матур киләргә, ям кертәсе иде сез иткәнгә. Яман сулап калган иләргә, онытылып бер тыңлыйсы иде, кыңгыраулы тальян моңнарын. Юатасы иде күңелләренә, оныттырып бөтен моң зарын. Өметләнеп карый мәле һаман, тынып калган гармон ягына. Гомер буе сезгә юлдаш булган гармоннар да сезне сагына.